Kaklush ул әгәр дә инде безнең татарчага тәрҗемә итеп әйтсәң, 100 көнлек ютәл дип атала. Бума ютәл, 100 көнлек ютәл. Менә балалар хәзер бездән чыгалар, әзрәк инде аякка басып, хәл кереп, ютәлләре өйдә һаман кабатлана, приступка хәтле. Аналар куркалар, яңадан киләләр больницага. Сез безне дәвалап бетермәдегез, менә сез гаепле, сез безнең балаларны итмәс, ә үзләре шушы балаларның берсенә дә вакцинация үткәрелмәгән. Kaklush 2 ел бөтенләй юк иде. Менә бүгенге көндә соңгы 2 атнада бездә 33 бала яттылар. Аларның күбрәге 1 яшькә тиклем балалар. Менә шуларның арасында 33 баланың берсенә дә вакцинация эшләнмәгән. Хәзер бит яшь аналар интернетка куйдылар да, менә мондый вакциналар файдасы юк, файдасы юк. Әмма әгәр дә шушы менә 33 баланың шушы 2 атнада чирләгән, әгәр дә алар вакцина үткәнмәсәләр, алар авыр чирләмәгән булырлар. Авыр чирләр безнең реанимация хәтта бар җитәләр, балалар Kaklush белән чирләп шуңа күрә.